Жылы жәй ісі хауада мен суда құйынмын, езмейм, чөнки мен блиц сұраштыру тапшыруын алып барам. Һәм бүгінгі қонағым Татарстанның ат қазанған артисті Алия Калимуллина. Бүгін Алия Калимуллинаға 1 минут ішінде бүтін болған эмоцияларын Р авызы ярдәмендә күрсәтергә кирәк булачак. 1, 2, 3. Мәшһүр күргән эт эмоциялары. Хәләл җепетем белән талашып, ызгышып чыгып киттем. Йокым туймады, шуңа күрә ачулы. Күршенең кәҗәсе кәбәстәләремне кырып бетергән. Тырнагым сынды. Шәй эчкәндә телемне пешерде. Кишер ашаганда тешем сынды. Туңдырма ашаганда иреннәрем пешеде. Төнлә куркып уяндым. Шаккаттым. Мин трактор. Мин ракета. Мин робот. Р авазын әйтә белмим. Һәм давам итәм. Вакыт бетте. Тагын бер генә бирем кала. Мин сезгә тиз әйткеч әзерләдем. Р авазы кергән. Сез шуны тиз арада укып бирергә тиеш булачаксыз. Бүрәнәләр турый-турый барып абзый бара бурый. Бурасының моторлыгын карап йөри урый-урый. Шеф, афәрин. Бик рәхмәт яусын. Иреннәрне шеф итәдегез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яраткан тамашачыларыбыз. Без сезне киләсе 34нче сезонда көтеп калабыз. Рәхим итегез безнең Кариев исемдәге яшь тамашачы театрына. Без сезне үлеп, сагынып көтеп калабыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз.